Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдә яктырак булачак. Быел кайсы комплексларда яктырткыч баганалар урнаштырачаклар? Фатирлар бирәләр, ләкин Чаллыда түгел ятимнәр әлеге хәл белән килешми. Ни өчен шәһәрдәшләр үзләре туып үскән җирдә яши алмый? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Беренче бала туган өчен ай сайын быелда акча түләнәчәк. Моның өчен нинди шартларны үтәргә кирәк? Шәһәрдәшләр урамнар яктыртылмый дип зарлана. Милли 2 һәм 10 комплексларда яшәүчеләр караңгыда йөрүче балалары өчен аеруча борчыла. Җәй көне укаллар төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать иткән, әмма проблема хәл ителмәгән. Әлеге микрорайоннарда яктырткыч баганалары кайчан урнаштырылыр? Гүзәл Габдуллина сюжетында. 52 комплекста 2 мәктәп арасында чалалылар еш йөри. Көндез проблема юк. Кичетү белән юлны аккар аркасында гына байлап була. Мәгариф учреждениесе янында фонарьлар бар, әмма аларны сирәк кабызалар. Кайберләре инде күптән эшләми дип зарланалар шәһәрдәшләр. Некоторые не горят, да, бывает. Ну вот эта вот часть, да, есть темнота. Вот вечером идешь домой. Вот когда каток включают, тогда светло. Обязательно даже тут дети играют. Собаки бывают тут бегают. Не дай бог, конечно. Сколько уже собак тут поймали. Везде свет нужен, чтобы тут и дети играют. Гуляют с ними родители. Как свет обязательно нужен везде. И тут, везде, чтобы свет был. Прохожие ходят, и из магазинов ходят. И нам такое страшновато бывает. Башкарма комитетта проблема хәл ителәчәк дип аңлаттылар. Речь по данному обращению идет про опорах, которые установлены на территории школ. Управление образования уже направило обращение по всем руководителям общеобразовательных учреждений, чтобы включали, восстановили и должным образом содержали свои сети наружного освещения. По 52-му комплексу у нас в планах работ оно уже состоит. В 2018 году поступила заявка на народный контроль. Будем восстанавливать летний период. ГЭС бистәсендә зур үзгәрешләр көтә. Барлык иске яктырткычларны диодларга алмаштырачаклар. Караңгы урыннарга да өстәмә фонарьлар куелачак, ремонт ясалачак, юл буйларында яктырачак. Уже известно, что по федеральной программе «Безопасные и качественные дороги» у нас в текущем году будет капитально отремонтирован проспект Мира, проспект Набережно-Челнинский, Муса-Джалили и Альметьевский тракт. В рамках данной программы мы планируем полностью заменить светильники на указанных автомобильных дорогах на новые светодиодные светильники. Республика программасы буенча 2019 елда комплекс эчендә мәгариф, сәламәтлек саклау учреждениеләре янында да яктырткычлар урнаштырылачак. Бу максатларга 22 миллион сум акча каралган. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Ни өчен безгә фатирларны Чаллыдан түгел, башка шәһәр районнардан бирәләр? Шундый зар белән безнең телекомпаниянең кайнар элемтә телефонына Чаллыда яшәүче ятимнәр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, торакны Тукай, Лаеш районнарыннан, күрше Түбән Камадан алырга тәкъдим итәләр. Хәтта Казанда да бу категория өчен фатирлар карала. Ник безнең шәһәрдә проблема хәл ителми дип борчылалар? Опека һәм попечительлек бүлегеннән алынган мәгълүматкә караганда, узган ел нибары 2 шәһәрдә Чаллыда фатирлы булу бәхетенә ирешкән. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Руслан Костинны әби-бабасы тәрбияләп үстергән, әтисен аталык хокукларыннан мәхрүм иткәннәр. Әнисе бала кечкенә чакта ук үлгән. Хәзер инде егетнең үз гаиләсе бар. 2 ел элек аңа ятимнәрне торак белән тәэмин итү программасы буенча фатир биргән булганнар. Тик күрше Түбән Кама шәһәреннән. Ул анда һаман күчеп яши алмый әле. В Набережных Челнах не выделяется жилье детям-сиротам. Мы родились здесь, мы здесь выросли, живем, то есть здесь у нас корни. И мы должны попасть в неизвестный нам город, в новый город, без работы, с семьей на руках, то есть оставив родителей, которые нам как бы все дали. И это вот подводные камни того, с чем столкнулся. 77 лет мне уже. Вот, так что здесь у меня и мама похоронена, и дочь похоронена, и муж похоронен. Все вроде в одном месте, так что никуда уже не переедешь. Татарстан кануны буенча ятимнәргә торакны республика территориясендә тәкъдим итә алалар. Дәүләт торак фонды федераль һәм республика бюджетларыннан бүленгән акчага фатирлар сатып ала. Елга уртача 300 фатир. Опека һәм попечительлек бүлеге башлыгы Роза Гернер әйтүенчә, шул суммага республика территориясендә торак бүленә. У нас в Набережных Челнах жилье довольно-таки дорогое, поэтому приобрести последние годы на территории нашего города ГЖФ квартиры не может. Но в этом году двое
лица из числа детей-сирот получили в Набережных Челнах жилье по решению суда. Один из них получил жилье уже вторичное. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Яңа елдан ятимнәргә фатирны яңа йортлардан гына түгел, икенче ел торактан да тәкъдим итә алалар. Законга үзгәрешләр кертелде. Фатир алу өчен чиратта 1400 кеше исәпләнә. Аларның 400-гә якыны чаллылар. Быел алар үз куышларына ия булырмы, фатирларны каян бирделәр? Әлегә сорау ачык кала. Республикада исемлекне январь ахырында арысларга тиешләр. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 2018 елда беренче бала тууга яки уллык калынуга бәйле түләүне 785 шәһәрдәшебез алган. Айлык түләүләр суммасы 8490 сум тәшкил иткән. Социаль ярдәмнең әлеге төре 2019 елда да булачак. Үзгәрешләр нәтиҗәсендә сумма 8896 сумга кадәр арттырылган. Акча алу өчен шартларның берсе булып гаиләнең кеше башына уртача киреме тора. Ул гаиләнең һәр әгъзасына 14034 сумнан артмаска тиеш. Гражданин бала туганы көннән башлап теләсә кайсы вакытта беренче бала тууга яки уллык калынуга бәйле рәвештә айлык түләү билгеләү турында гариза бирергә хукуклы. Былтыр пособие алган кешеләргә узган елгы документларын яңартырга кирәк. Все виды пособий у нас назначают отделение материальной помощи Республиканского центра материальной помощи. То есть у нас два отделения материальной помощи. Отделение материальной помощи, которое обслуживает район ГЭС, Зябь, Сидоровка, находится по адресу улица Гидростроителей, дом 14 или 422, это напротив многофункционального центра. И второе отделение материальной помощи, которое обслуживает большую часть города, это весь новый город и район до 32-го комплекса. Это отделение находится 1711, бульвар Солнечный, дом 6. 2019 елдан пенсионерларга юлда йөргән өчен айлык акчалата түләү билгеләү тәртибе дә үзгәрде. Хәзер ул ихтыяҗ критерийлары нигезендә билгеләнә. Әгәр пенсионерның уртача айлык кереме 20 мең сумнан ким булса, айлык акчалата түләү 486 сум тәшкил итәчәк. Әгәр уртача айлык кереме 20 мең 1 сумнан 25 мең сумга кадәр булса, йөрү өчен айлык түләү 180 сумны тәшкил итәчәк. Кышкы салкыннар белән бәйле рәвештә мәктәп расписаниесына үзгәрешләр кертелгән. Бу хакта республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Температура -25 градусы булганда шәһәр мәктәпләренең башлангыч сыйныфларында, 27 градусы булганда шәһәр мәктәпләренең 5тән алып 9нчы сыйныфларында, -32 градус булганда 10нчы һәм 11нче сыйныфларында укулар булмый. Һаваның температурасы -30 градус һәм аннан да түбәнрәк булганда 1нче сыйныфтан алып чыгарылыш сыйныфына кадәрле барлык укучылар дәресләрдән азат ителә. Роспотребнадзор хезмәте хәбәр иткәнчә, Рязань өлкәсенең кулланучылар базарында әйләнештә ялган улдык ачыкланган. Кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Камчатка крае һәм Сахалин өлкәсе идарәләреннән кергән мәгълүмат нигезендә җитештерүчеләр эшчәнлеген икенче адреслар буенча башкара. Продукцияны җитештерү турында дөрес булмаган мәгълүмат кулланып маркировкалыйлар ди. Бу исә әйләнештә ялган улдык булуын күрсәтә. Жемчужина Камчатки, Сахал, Золото Камчатки оешмалары җитештерген улдык ачыкланган очракта идарәгә хәбәр итүне сорыйлар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Смещение первого шейного позвонка атланта – это головные боли, перепады давления, боли в разных отделах позвоночника. Решить проблему реально. Врач из Санкт-Петербурга. С 29 января по 1 февраля. Запись ограничена. 200-318. Теплое, качественное термобелье. 26 января в Экспо Кама.